Иттек. Сәлем дуслар. Ассаламу алейкум жибара. Душанбеда кабат сезне сәлем дейбез. Тагын бер кат. Куна ничегеме кийингәнбез. Бер томда кийингәнбез. Сөйләшмичә, шалтыратмыйча, бер-беребезгә язмыйча SMS-ларында шулай килдек. Кайфлар күтәренке булатнада. Ничектер? Беләсеңме нәрсәгә? Ни өчен? Һава торыш үзгәрде. Ниһаять яз килде. Әгәр дә инде теге исеңдә икән, син үзең әйткәнең, тәэсир итми дигән һава торышы кешегә. Тәэсир итә икән. Колоссаль тәэсир бар икән һава торышының. Бүген менә ничек менә елмаеп, күкрәкләр килгән. Булай башлыйбыз тапшыруыбызны. Яңалыклар түгел. Киттек. Фикер алышу өчен иң беренче тема. Узган атнаны Элвин Грейга Татарстанның от казанган артисты исемен бирделәр. Шул. Сез бу яңалыкны ишеттегезме? Ишеткәнсездер инде, әйме? Арагызда әлеге җырчының иҗатын яратучы һәм яратучылар, аның җырларын мөкиббән китеп тыңлаучылар бар. Нәрсәгә аңа бирделәр теге атнада. Аңа икенче елда бирсеннәр лучше. Менә бу турыда Татар радиосы хәбәр итә, дип яза безнең Телеграмдагы бер паблик. Менә шундый яңалыклар. Бу дөрес микән соң? Бу дөрес дип әйтәләр. 1 апрель түгел бит инде, һәр хәлдә. 1 апрель түгел. Мин аның фотосын күрдем, әйме. Фотосы беләсеңме нәрсә хәтерләт? Менә сине зурлатсаң, әйме, һәрбер подъездда диярлек, әйме, шундый менә апа яши. Элвин Грейга шал. Әйме. Аңламадыңмы, әйме, юморны? Юк. Беләсеңме нәрсә? 1 майдан маршруткаларда бәяләр күтәрелә бит. Шул. Моны мин дә белдем бүген маршруткада килгәндә. Син маршруткада килдеңме ни? Мин маршруткада йөрим инде күптәннән. Без хәзер маршруткада йөрибез икән, җәмәгать транспортында 31 сум торачак, карта белән нитсәң, инде түләсәң 31 сум. Булай 35 сум, әйме? 36 сум. 36 сумга кадәр. Узган атнаның тагын бер, монысы яңалык инде. Монда беренче әйтә алмыйсың, яңалык түгел дип әйтә алмыйсың аны. Франциядә президент сайлауларында Эммануэль Макрон кабаттан җиңү яулады. Чираттагы тапкыр җиңү яулады. Бу кем? Марин Ле Пен, Марин Ле Пен, көндәше Марин Ле Пенне узып китте. Аның ничә 52% Ле Пенники 48% дип белдем менә. Бу 20 ел эчендә беренче тапкыр шулай, икенче тапкыр җиңү яулаган президент, әйме? Юк, чынлап та буларның сайлаулары бик кызыклы үтте бит. Кем җиңәр икән дип ахырга кадәр шундай кызыксыну белән күзәтеп бардык. Кызык инде Францияны күзәтергә, әйме? Ничек инде? Менә синең Франциядә булган бармы? Юк. Парижда. Юк. Парижны әйтәләр, Парижны күрәсең дә үләргә дә булыр ди, әйме? Ничә? Бер 80 яшыңда барып килсәң. Рубин ниһаять Тулының Арсенал командасын җиңгән плей-оффтыр инде ул, әйме, плей-оффның 26-нчы турында. Дөрес әйтәмме мин? Демәк, РПЛда җиңү яулаган, чираттагы уенда. РПЛда 26-нчы турында җиңү яулаган, 1-0 исәбе белән җиңгән. Менә бу 1-0 исәбе белән җиңү очраклары үштә генә булган микән? Повезло дип әйтикме соң инде Рубинга, яисә алар чынлап та хәзер көчлеме? Беләсеңме нәрсә, шуның кадәр теге җиңелгәч, 4 тапкыр, 3 тапкыр. Моннан соң бу җиңү инде чынында җиңүләрнең җиңүе дип атасак та була. Чөнки халык көтте бу җиңүне. Ниһаять, бәлкем бу җиңүдән соң алар кабаттан рейсларга басып, батыр гына алга таба уеннарын дәвам итәчәкләр. Хәтта менә монда журналистлар да яза, әйме, Леонид Слуцкийның командасы ой ярымнан артык бер җиңү дә яулый алмый интеккән иде. Әйе. Роскомнадзор беләсеңме эшләгән? ЧСКом шахмат сайтын танылган, бик танылган ЧСКом шахмат сайтын блокка тыгып куйган. Сәбәбен беркем дә белми. Гаҗәп, әйме? Бигрәк, бәлкем аның бардыр инде бер сәбәбе. Ләкин аны монда әйтергә ярамыйдыр дип уйлыйм. Бар аның бер гроссмейстер бәлкем әйткәндер ябып куйгыз дип. Минем дуслар бит күбесе уйный шахматны. Бәрәләр генә. Дидар нишләрсең микән, Юсуф нишләрсез микән сез хәзер? Бу сайтсыз. Карарбыз инде. Нәрсә булса, яңасы бәлкем ачылыр. Менә монда шахмат сайтын япканнар, әйме, ул арада безнең Росавиациядә авиакомпанияләрдә эшләүче
ұшушыларға индейме, ұшушларны GPS навигаторларсыз ғына башқарырға әзірлене тұрырға қошқан. Яғни, ілгірәк нешік ұшқан болсағыз, мене шундайрақ итіп GPS-сыз ғына ұшушлар башқарырсыз деп яза Росавиация сайты. Яғни, пилотларға қазір судныны, хауа суднысын көтәріп алып кетуді, аларны жерге түшіруді, отыртуды, спутник сигналынан башқа-башқарға туры келешек. Нешігірек бұлыр екен бұл? Мен бұл хабарсызды нормальдығын яшаған. Нарлас? Қазірді нормаль яшаған. Аңламайым бұл Росавиацияны. Аңларға тырыша шақмын. Комментарийларына қарасын бигрәк тә қызықлы комментарийлар шыратып булаймы? Анда күпләр яза, хәзер Россия буенча очмаугыз гомумән дә хәерлерәк булыр. Кыралы, Рамадан бетүгә бер атна калып бара бит. Төп-түгел бер атна калып бара. Әлхәмдүлилләх, Аллаһка шөкер. Тагын бер тапкыр әйтеп куям, тоткан уразаларыбыз кабул булсын, амин. Амин. Шундай эшләр, дуслар, киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Ассаламу алейкум.